Башта авыр инде бераз, аннары төшенәсен. Бер нәрсә юк, ничек элекке беренче класста әлифбаны өйрәндек, шулай өйрәнергә кирәк. Шулай өйрәндек, Аллага шөкер. Башта иптәшем килгән иде, 15 елда ул укыды. Аннан соң, давай, давай, кил, кил, диде. Ул үзе намаз укый, мин сәнә кайчан тотынасың, диде. Аннары мин дә килдем, шулай бергә тотындык намаз укырга. Гомер буе шофер булып эшләгән 65 яшьлек Нургали абый монда укырга йөри башлагач намазга да баса. Үз төркемнәрендә бердәнбер ир-ат булганлыктан, һәр атна саен дәресләр башлану алдыннан азанны да ул әйтә. Бүгенге имтиханнарны да аның азаны белән башлап җибәрделәр. Моннан өч ел элек бу апалар әнә шулай беренче сыйныфтагы сабыйлар сыман гарәп хәрефләреннән иҗекләр, иҗекләрдән сүзләр тезеп, Изге Коръәнне укырга өйрәнә башлаган иделәр. Ә бүген инде алар чыгарылыш курс шәкертләре, имтихан тапшыралар. Озак еллар балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән Венера апа Измайлованы әлеге курсларга йөрергә оныгы тәкъдим итә. Оныгым минем, 20 яшендә ул хәзер, ул намаз укып, бисмилла, догалар укыды. Әби, диде, син нишләп бармыйсың, ди. Мин инде Аллага тапшырып, Ходай ярдәме белән менә шушында күрше хатыным алып килде. Имтихан алыр өчен мәртәбәле комиссиядә укытучылар гына түгел, өлкә мөфтияте вәкилләре һәм Биләр мәдрәсәсе мөгаллимнәре дә бар. Билетларда ислам дине нигезләре, Коръән буенча һәм әхлак темасына кагылышлы берничә сорау да язылган. Нәрсә ул тәнвин? Тәнвин ул хәрефнең өстенә, астына куела торган сызык. Укыганда анарга н хәрефе кушыла. Узган ел бик күпләрнең үтенече буенча мәчеттә балалар һәм өлкәннәр өчен татар телен өйрәнү курсларын да ачканнар. Россиядә торып, рус телен белеп, ләкин үзебезнең ана телебезне дә белергә тиешлебез. Шунарга күрә бүгенге көндә инде менә шул балалар курслары, татар теле курслары бара. Анардан башка инде менә зурлар курслары булып алды. Ләкин менә шул пандемия аркылы әзрәк тукталып торды. Алла теләсә, алар да тагы яңадан булыр дип уйлыйбыз. Кайчандыр бер гарәп хәрефе дә белмәгән бу хатын-кызлар өч ел эчендә Коръәнне үзлегеннән укый ала торган булып чыгалар. Аллага шөкер, менә без хәзер Коръәнне алып, гарәп теле белән яхшы иттереп укый алабыз. Без шунарга бик тә шат. Өч еллык курсларның мөгаллимәсе Нурия ханым Татлыева белдергәнчә, ислам нигезләрен өйрәнергә башлыча пенсиягә чыккач йөриләр. Пенсиягә чыккан кешегә бер яктан авыр да ул, икенче яктан ул кирәк тәген. Кеше аралашырга кеше кирәк, нәрсә беләндер әйе шөгыльләнергә кирәк. Алар үзләренә шунда менә укуга килеп, яңа гыйлем алып, яңа нәрсәләр өйрәнеп, алар үзләрен шунда табалар, яңа баштан алар яшәү тәме таба башлыйлар. Кышкы буранга, язгы, көзге яңгырларга да карамыйча, бу ханымнар өч ел дәвамында һәр шимбә һәм якшәмбе көннәрендә шәһәребезнең үзәк мәчетенә килеп, традицион ислам нигезләрен өйрәнделәр. Без бик игътибар итәбез намазга, дөрес итеп укырга. Намазларны күп тапкыр зачетлар алабыз намаздан, тикшерәбез. Һәм иң әһәмиятлесе әхлак. Биредә укучыларның яше 60-70тән узып китсә дә, аларның һәрберсе дә имтиханны дүртле һәм бишле билгеләрдә генә бирде. Имтиханнар тәмамлангач, һәр укучыга да Ульяновск өлкә мөфтиятенең таныклыклары тапшырылды. Курсларның җитәкчесе Асия ханымның сүзләренә караганда, әле быелгы уку елы тәмамланып кына килсә дә, инде киләсе уку елына да дистәдән артык кеше язылган. Араларында ир-егетләр һәм мәктәп укучылары да бар.